Хәерле көн! Игътибарыгыз өчен Муса Җәлилгә багышлап үзем иҗат итеп язган шигыремне тәкъдим итәм. Һәйкәлеңә киләм чәчәк тотып. Муса Җәлил, халкым каһарманы. Бирешмәдең авыр көрәштә. Туган якка мәшһүр даның кайтты, Мәңге яшәр өчен үлгәч тә. Шигырьләрең белән көрәштең син, Төрмәләрдә газап чиксәң дә. Моңлы бер җыр булып яшәрсең син, Бик күп, бик күп еллар үтсә дә. Муса абый, герой шагыйрь булып, Син яшисең безнең күңелдә. Җырларың да көчле девиз сыман Яңгырыйлар әнә бүген дә. Һәйкәлеңә киләм чәчәк тотып, Сөйләшәсем килеп эндәшәм. Син дәшмисең, күңелеңдә йөрткән Шигырьләрең миңа эндәшә. Милләтеңнең горур улы булып, Яшә, Җәлил, яшә, мең яшә!